Hazal hazır mı? Hazır. Liliya Kamilova, O'zbekiston. Ondan keyinsin benim ata-onamga, abi-boboyimga ham uyushtiruvchilarga bek zo'r rahmat aytashim keladi. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Әлеге видеода кеше гомеренә бер мәртәбә генә булырга мөмкин булган һәм гомумән ул гомерлеккә истә кала торган мизгел. Һәм менә шушы дулкынландыргыч мизгелләрне үз күңеле аша кичергән татар кызыбыз Лилия Камилова бүген Дөнья студиясендә кунакта. Лилия, исәнмесез? Исәнмесез. Инде biraz тынычландыгызмы менә шушы дулкынландыргыч мизгелләрдән соң? Тынычландым дисә дә була, ләкин телефонда шалтыраткан да инде тагын шул дулкынган Мизгелләр хис килә инде. Конкурстан соң йоклый алдыгызмы? Конкурстан соң инде без бит Казанга юлга чыктык. Анда да без актерлар белән бит килдек инде. Алар белән сөйләшеп, шул конкурс турында инде, хисләр турында, нинди хисләр булды миндә инде, конкурстан алдан инде, монда кийин конкурстан кийин соң килеп инде төнге саат 3-тә җитеп килдек Казанга. Йокламадым. Шимбә көне инде әзрәк кийин йоклап алдым. Сезнең әниегез, әтиегез, якыннарыгыз әлбәттә Ижау шәһәренә килә алмадылар. Үзбәкстанда яшиләр, бу аңлашыла. Ләкин иң беренче кемгә шалтыраттыгыз? Кем белде җиңүне иң беренче булып? Әниемә шалтыраттым да, әнием елый. Мен бик шат ди. Прямой эфир карадым ди. Минем дә еласыларым килеп китте. Еладым инде. Чөнки көтмәгән идем. Әниемләр дә көтмәгән иде. Кин абыем тәбрикләде инде. Аннан соң инде шул идегеләр, гаиләм. Иң беренче шул әнием инде бик шат булды минем өчен, горурланды. Менә көтмәгән идем дип әйтәсез. Ул бит конкурска килгәндә кызлар, бигрәк тә менә бу яшьләр, матурлык конкурсы, кызлар. Әлбәттә кемдер анда мин җиңәчәкмен, менә мин булачакмын ул җиңүче кеше дип бара. Кемдер инде миңа катнашсам да ярый дип. Һәм сезнең җавабыгыз көтмәгәндә идем. Нинди максат белән катнаштыгыз конкурста? Безнең кызлар барысы да бик, беләсезме, төрлечә кызлар иде. Барысы да, менә русча әйтсәк, изюминка бар иде барысында да. Үзенчәлеге, һәрберсенең үзенчәлеге бар иде. Инде без менә җиңәбез дип монда килмәдек. Чөнки безнең максат монда үзебезне, күңелебезне ачырга. Үзебезнең эчке дөньябызны күрсәтергә, телебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне тирәнрәк өйрәнергә һәм үзебезнең телебезне, менә инде мин үземнең телемне, татар телемне камилләштерү өчен һәм инде яңа дуслар, менә шул нәрсә дисә була, атмосфера өчен, шул максат өчен килдем монда. Конкурс әлбәттә финалга барып җиткәнче Лилия ул бит бик озак барды. Без менә үзебезнең сайтыбызда да күрсәтеп бардык, аны инде телевидение аша да күрсәтеп бардылар. Сез бик күп мастер-класслар үттегез. Сез бик күп үз эшенең остасы булган кешеләрдән мастер-класслар алдыгыз, әйме? Менә бу конкурска кадәр һәм конкурстан соң Лилия, ул аерма бармы менә бу ике Лилия арасында? Һәм сез үзегез өчен иң мөһим булган нәрсәне үзләштердегез, нәрсәгә өйрәндегез? Аерма бар дисә дә була. Чөнки мин әйтәм, үземнең менә татар телемне камилләштердем. Мастер-класслар инде безне күбрәк телебезне, татар гореф-гадәтләребезне, үзебезнең менә күренәчәк татар хатын-кызлары турысында белдек. Экскурсияларда булдык, менә сез әйтмәшле мастер-класслар булды. Буларның бөтенесе инде кирәк иде.
бу бәйге үзеңнең шул эчке дөньяңны, үзеңнең артта булган тарихыңны өйрәнү өчен. Осталыгыңны, булдыклыгыңны, бит. Менә инде бездә мастер-класс булганда тукмаш кистек бит. Кадри Раисовна әйткән сүзләре инде бик матур кистең ди. Кисә белә идегезме? Кисә белә идем, мине әни өйрәткән иде. Тагын без изү тегергә өйрәндек. Калфак тегергә белә идем инде. Изү турында менә мин ишеткәнем бар, әмма инде тегергә алай бик текәнем юк иде. Менә рәхмәтлемен Кадри Раисовнага шундый безгә мастер-класслар үткәзгәнегә. Лилия, менә конкурста анда бит бер бик кызыклы финал өлешендә мизгел булды, әйме? Номинацияларны әйтеп бетерделәр. Хәзер җиңүченең исемен белергә кирәк. Һәм Васил Гаязович һәрбер җиңүче кызны шушы таш янына чыгарып бастырып фотога төшерде. Мин менә шул видеоны караганда, әйме, кат-кат әле менә монтажлаганда, ул репортажны монтажлап да куйдык. Инде бит җиңүченең кем икәнен беләбез. Видеоны карап утырганда, шушы минутларда менә шушы таш янына чыгып фотога төшкәндә, Лилия нәрсә уйлады икән дигән сорау туды миндә. Бирим әле шул сорауны. Ул мизгелне хәтерлисезме? Чынлап та менә нинди дә булса сорау булдымы? Бәлки ул минеке булыр бүген дигән. Булдымы шундый нәрсә? Юк инде. Менә минеке нәрсә дисә була. Мин инде хурландым. Чыгып фотога төшергәннән инде. Әмма инде безгә шул әйткәнендә инде предупредить иттеләр безне. Чыгасыз, беренче фотога төшәсез диделәр. Тамашабинлар бит әле белми андыйны. Беренче Айсылу Мирхафизхан беренче номерда. Без инде шул чакырганда Айсылу Мирхафизхан дигәндә тамашабинлар бит инде кул чабалар. Анда мөгаен инде әле теге мин җиңүчеме нәрсәме дигән уй башка да килеп өлгерми торган. Юк. Чөнки әйтәбез бит, бу туры нәрсә дип уйлыйм. Чөнки һәрбер кыз, например, мин дә белмәгән идем бит җиңәм дип. Уйламаган идем дә, көтмәгән идем дә. Шуңа күрә бу бик приятно. Чөнки менә шул корона инде җиңүче коронасы янында фотога төшеш, мин думаю, что бу туры нәрсә. Дөрес әйбет. Дөрес әйбет. Лилия, менә сез иң мөһиме туган телемне камилләштерү дип әйттегез. Казанга килгәнегезгә ничә ел? Икенче ел була менә. Икенче ел. Казанга килгәндә сез бит инде азмы күпме татарчаны белгән? Татарчаны Татарстаннан читтә яшәп, Үзбәкстанда ничек өйрәнә алдыгыз? Кем сездә татар телен сакларга һәм татар телен өйрәнергә мөмкинлек бирде? Менә шул сорауны мин бик яратам, чөнки сәбәпчеләр бу нәнәем белән картатаем, әби бабай дип без инде. Без инде өйрәнгән нәнәй и картатай дип. Картатайның бер сүзләре бар иде. Мин бит теге инде русча мәктәптә укыдым. Русча мәктәптә укысагыз ди, мәктәптә сез русча сөйләшәсез. Үзбәкстанда булганга инде, урамда инде үзбәкчә сөйләшегез, әйдә менә татарча сөйләшегез дигән сүзләре бар иде. Мин бик картатайма рәхмәтле шулай безне тәрбияләгән өчен. Шул әби белән бабаем мине татар телемне онытмаслыкка шулай итеп тәрбияләрләр. Без инде дәвати белән дәвани дип әйтәбез. Алар кайсы яклардан Үзбәкстанга барып чыкканнар? Бабаем инде монда Казанда туып үскән. Нәнәем исә Башкортстанда. Башкортстанда Үзбәкстанга килгәндә икенче җаһан урышыннан кийин табышканлар Үзбәкстанда. Менә инде кийин үзләре анда үй салып, тормыш корып, шулай. Бу Ташкентта? Ташкентта, Төп Ташкентта түгел инде, Ташкент шәһәренең Акырган районында инде. Гаиләгездә тагын нинди кемнәр бар туганнарыгызда? Абыем бар. Абыем белән икәү генә. Абыегыз Зур абыем. Ташкентта? Ташкентта. Алар Ташкентта, әнием дә, абыем да Ташкентта. Абыем инде өйләнгән. Менә. Абыегыз татарча сөйләшәме? Сөйләшә. Гаиләдә бөтенебез дә татарча сөйләшәбез. Шул бабаемнан калган сүзләрдән кийин без тырышабыз, чтобы только татарча сөйләшергә иде. Казанга килгәчтен дуслар табу ничегрәк булды? Казанга килгәннән соң монда миндә инде интернет аркылы сөйләшә торган дусларым бар иде. Монда килдем,
Мен бит инде тырыш кыз. Тырыш кыз, үзем контактка барам инде. Яратам кешеләр белән сөйләшергә, разный атмосфераларда булырга инде, шундый форумларда иштирак итәргә яратам. Шулай итеп, монда дуслар арттырдым университетта. Университеттан да тышта инде, монда бөтен дөнья татар конгресста да танышлар бар иде. Алар аркылы мына дусларым күбәйде. Кайсы уку йортында укыйсыз? Книтук ХТИда укыйм, 2нче курс. Киләчәктә кем булырга хыялланасыз? Минем направлением полиграфист инде. Но мин чәчәкләрне яратам, үземнең кибетемне ачарга хыялланам инде. Казандамы, Ташкентта? Хыяллар кайда? Хыяллар инде, конечно, туган җиремдә, Үзбәкстанда, Ташкентта дип уйлыйм. Чөнки кияүгә дә, наверное, Алла берсә Ташкентта, Үзбәкстанда инде чыгарман дип уйлыйм. Шундый хыяллар. Үзбәкстанда кияүгә чыгарга уйлыйм дигәч, димәк, шәхси тормышыгызга да бераз кагылып китәбез инде. Мондай шибәр кызның, мондай акыллы кызның, мондай булган кызның, һәм үзегез әйтмешсез, шундый тырыш кызның егете бармы? Егетем бар. Татар егетеме? Татар егете нәрсә дисәм була? Нигезе инде бардыр анда. Тамырлары нәселендә бар. Но шин инде үзбәк. Мусульман. Алхамдулилла. Сезнең җиңүне белгәч, ул нәрсә диде? Ул ижага килмәкче, инде юл узак булганы өчен мин әйттем, мин бик переживать итәм дидем. Лучше прямой эфир карап, миңа шулай итеп поддержка биреп торыгыз дидем. Ул бик шат тоже булды, горурланды. Хәзер инде горурланды. Анарга да рәхмәтлемен. Ул мине шул монда Казанда поддержка итеп, шулай Конкурс алдыннан нинди сүзләр әйтте? Ул мине инде нәрсә дисә була. Һәрбер егет бит инде көннәште башында. Мин анарга аңлаттым, что бу үзеңнең эчке дөньяңны ачасың. Именно татар кызлары бәйгесе дип. Кин мине аңлады да, я буду тебя поддерживать диде. Хоть я буду не рядом, я буду за тебя молиться и буду издалека тебя поддерживать диде инде. Бу сүзләр миңа бик кадерле. Ул таманнан инде. Алар ягыннан. Менә бу минутта конкурсны искә төшереп, иң матур кайбер мизгелләрен карап китик әле без Лилия. Беләсезме, менә безнең хореография укытучыбыз Ләйсән апа Хәметова. Репетицияларда без авырганыбызны да сизмәдек. Ләйсән Хәметовага бик зур рәхмәт әйтмәкчемен. Шул именно, наверное, хореография репетицияларында без шундый кызлар белән тырышып, бергә репетиция итеп, шундый дефилелар куеп, инде чыгышлар куеп, тагын нәрсә, вокал тоже Ләйсән апа Закировага бик зур рәхмәт әйтәм. Мин инде җырлаганым юк. Монда килдем дә менә инде җырлыйм дип үземне җырлый алышымны белдем. Конкурсның башыннан до ахырына кадәр шундый күңелле көннәр үтте. Лилия, нинди җыр җырлаган идегез әле сез анда? Башмагым җырын җырлаган идек.
Лилия, сіз бит анда жырладыгыз да, бейдігіз дейме, ләкин менә миңа бик ошады кызларның һәрберсенең матур иттереп кыска гына менә шундай монологлар сөйләве. Анда сезнең дә үзенчәлекле монолог иде. Менә шул монологны бүген безгә сөйләп китә алмыйсызмы? Сөйләйм. Минемчә, халкымның башлангычы хезмәттә. Хезмәт ул икмәк, яшәү, ирек. Безнең Үзбәкстанда гаиләләр шактый эшле, эш һәр вакыт күп. Шуңа мине кичкенәдән эшкә өйрәтеп үстерделәр. Хатын-кыз бигрәк тә хезмәт сөючән булырга тиеш. Чөнки йортны алып бару, балалар тәрбияләү, тәмле ризыклар пешерә белү хатын-кызның төп бурычы дигән миңа шундый монолог төшкән иде. Сез бу фикерләр белән килешәсезме? Килешәм. Чөнки без инде Үзбәкстанда әйтәм бит, бик тә кунакчын. Шуңа безгә шундый сорау куйганда, сез нәрсә турында әйтәсегез килә? Мин инде әйттем, Үзбәкстанымның хезмәтлешәнлеге турында әйтәм дип. Шуңа миңа бик ошады. Сез бит, Лилия, Үзбәкстанда ниндидер хәйрия эшләре белән дә шөгыльләнәсез дип ишеткән идем. Әйме, шул хакта да кыскача гына сөйләп китсәгез. Әйе, без анда һәр ел инде сабантуйлар үткәзәбез. Һәм инде авыр балаларга, интернат балаларына без хәйрия үткәзәбез һәр ел. Безнең татарский культурный центрыбыз бар. Анда бик күп активистлар инде. Үзем дә шул активистлар арасына керәм. Арасына керәм. Шуңа без һәр елы язда аларны каршы алабыз. Аларга бүләкләр алабыз. Шулай итеп аларга бер бәләкәй нәрсә дисә була. Алар бит инде безнең үткәзгән сабантуйларыбызга килә алмый. Шуңа инде без аларны күрергә барабыз. Аларга бәләкәй сабантуй үткәзәбез. Шулай. Менә бу матур шушындый изге эшләр, алар киләчәктә дә дәвамлы булсын, Лилия. Һәм бүгенге тапшырыбызда катнашып, менә шулай безнең сорауларыбызга эшкерсез матур җавапларыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Киләчәктә дә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Шәхси тормышыгызда да, Лилия, укуыгызда да һәм гомумән барлык булган эшләрегездә дә бик зур бәхет, татар кызы дигән шушындый исемгә лаек булу. Һәм бүгенге әңгәмәбездән соң мин жюри шын мәгънәсендә татар кызы итеп нәкъ менә сезне сайлаганына күңелем белән тагын бер кат инандым. Һәм жюридә утырган менә бу осталар, әймәт, алар чынлап та шушы 14 кыз арасыннан сезне күреп ала алган. Рәхмәт, бик Шуңа зур. күрә әфәрин сезгә дә, жюрига да. Киләсе очрашуларга кадәр әле очрашырга язсын. Саулашабыз. Рәхмәт, сау булыгыз. Хөрмәтле милләттәшләребез, Дөнья студиясендә кунакта Татар кызы 2019 халыкара конкурсының җиңүчесе Лилия Камилова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.